Алдагы матур котлау сәламнәре Чырдаклы районы Поповка авылына очар. Бүген үзенең матур 65 яшьлек күркәм юбилеен якташыбыз, Иске Кулатка районы Урта Терешка авылында туып үскән милләттәшебез Ханбикова Гөлфия Шикуровна каршылый. Аны матур юбилее белән тормыш иптәше Равил, кызы Альбина, уллары Наил һәм Руслан гаиләләре белән ихластан котлыйлар. Безнең якын кешебез ишле гаиләдә Урта Терешка авылында дөньяга килгән. Язмыш җилләре аны 16 яшендә Үзбекистан Республикасының Каршы шәһәренә алып китә. Шушында ул педагогия киллиятен тәмамлап, балалар бакчасында тәрбияче булып эшли башлый. Хатын-кыз бәхете булдырып кияүгә чыга. Бер артлы мәхәббәт җимешләрен, безне, эш баласын дөньяга тудыра. Дөнья ыгы-зыгылыгы 90нчы елларда аны янәдән үз илебезгә кайтырга мәҗбүр итә. Һәм 1995 елда без гаиләбез белән Ульяновск өлкәсенә кайттык. Кындык каны кая тамган шунда нык тарта ди адәм баласын. Бәлки, бу чыннан да шулайдыр. Сөекле хатыным, яраткан әниебез һәм әбекәебез. Котлыйбыз ихластан сине 65 яшьлек матур юбилеең белән. Син бу тормышта бик күп авырлыклар аша сыналып, күпне күреп гомер кичергән кеше. Ләкин синең җитдилегең, бу тормышка оптимистик карашың гел алга тәрбияшәтте. Барысы өчен дә без сиңа түбән генә башыбызны иеп рәхмәт укыйбыз. Син олы хәрефтән хатын да, әни дә була алдың. Яраткан кешебезгә бит 65 тулды бүген. Гомерең азагынаша, аяз булсынчы күгең. Синнән дә юк кадерлерәк, сөеклерәк кешебез. Шуңа күрә беренчеләр котлыйбыз тик үзебез. Гомер буе ашың пешкән, өең булды гел пөхтә. Ничек кенә өлгердең син, сөеклебез бар эшкә. Кадерледән дә кадерле, иң газиз әнкәебез. Бала булып кала һаман яныңда йөрәгебез. Әти дә елмаеп яши син янында вакытта. Бәхетле булсаң иде син, әнкәй килгән картлыкта. Котлы булсын, матур узсын газиз туган көннәрең. Бүләккә җырлар сайладык, иң якын кешеләрең. Кадерле Гөлфия Шикуровна, гаиләгезнең йөрәк җылысы чакрымнар аркылы да сизелә. Бәйрәмегезне матурлап, алар сезгә җыр юллыйлар. Ошар дип өметләнеп калабыз. Nazlı
yüzge kadar. Ey süyüklüm yüz yaşası bulur. Güller tügün jırlar bulagigen jırmak gülük ergülük biz sular. Jırmak gülük ergülük biz sular. Jırmak gülük ergülük biz sular. Гөлфия Шыкуровна Ханбекованы олы 65 яшьлек юбилее белән безнең тапшыру аркылы котлап, туган җирләреннән ялкынлы сәламнәрен һәм изге теләкләрен апасы Флюра Шыкуровна, җизнәсе Вилдан Юсупович, балалары Вил, Зөлфия, Юлия, Андрей, оныкчалары Даниил, Артем, кызы Лилия, Рәшид, оныгы Тимур һәм Эльвира, оныкчасы Руслан, оныгы Розалия ихластан җиткерәләр. Худайның язган тәкъдире белән без бер әти-әнидән 7 бала тудык, дип башлый үз язмасын Флюра апа. Шөкер Аллага, бүгенгесе көндә барыбыз да исән сау. Гөлфиябез безнең икенче бала иде гаиләдә. Без бер-беребезгә бик якын сердәшче дә, дуста идек. Тик тормыш бер урында басып тормау сәбәпле, язмыш җилләре аны аерып алып киттеләр. Ул үз гомерен балалар тәрбияләүгә багышлады. Тәрбияче булып, 38 ел хезмәт куйды. Бу аның сабыр, тыйнак, шул ук вакытта киң күңелле һәм олы йөрәкле булуын дәлилли. Кадерле безнең теләгебез юбилееңда бары шул. Тигез пар булып, киявебез, тормыш иптәшең Равил Самятович белән картлык көзенә керегез. Бала оныклар, оныкчалар бәхете татып яшәгез. Туган ятларга, безгә ешрак кунакка кайтыгыз. Бер көнлек дөнья икәнен, җир астыннан юллар булмаячагын онытмый яшәгез. Без 7 үстек бер гаиләдә. Мин дөньяда иң бәхетле кеше. Әти-әни тигез, йорт-җир җитеш иде, андыйларның гөрләп бара эше. Әби-бабай тәрбиясе алдык, ә монысы тиңсез зур байлык. Алар фатихасы гомерлеккә, алтын таулары ул бер айлык. Сеңелем бар шул минем, мин апасы, бергә үтә иде көнебез. Җырлаштык та, елаштык та икәү, серләр сөйләп узды төнебез. Иң бәхетле көнең бит бүген, моңсуланмый әле сеңелем. Янәшәңдә тормыш юлдашың бар, сөенештән тулсын күңелең. 65 ул артык бик күп түгел, гомерләрнең күркәм мәлләре. Булса иде минем якынымның һәр чак бары әйбәт хәлләре. Йыраклардан торып котлау яздым, теләп күтәрергә кәефең. Уңсын иде сеңелкәем синең, киләчәктә бар башлаган эшең. Кадерле Гөлфия Шыкуровна, Урта Терешка авылыннан бер туган апагыз Флюра Шыкуровна гаиләсе белән юллаган теләкләр чынга ашсын. Музыкаль бүләк сезнең өчен. Бәхетле булыгыз.
Качан гына күрешсәк тә, сөйләшеп булмый туеп